Xayrli irte, isемsiz hürmetli kollegalar, biz Балалар үшін глаголица деп исемленген халыкара бәйсез әдәби премиясына багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Илгиз Илдарулла Халиков, Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгының Милли мәгариф идарәсе җитәкчесе, Гөлшат Фән кызы Вәлиева, Счастливая история хәйрия фонды директоры, Глаголица халыкара бәйсез әдәби премиясе җитәкчесе, Рифат Гали улы Сәлахов, шагыйрь, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, Глаголица премиясының жюри әгъзасы, шулай ук Галимҗан Хамиджан улы Гыйльманов, язучы шагыйрь, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, бик күп санлы премияләр лауреаты һәм Глаголица премиясының жюри әгъзасы һәм шулай ук Хадиша Марат кызы Шәмсетдинова 2021 елны Россия күләмендә үткәрелә торган Глаголица исемендәге премиясының җиңүчесе һәм Васильева 3 номерлы гомуми урта белем бирү мәктәбе укучысы. Илгиз, иң беренче булып сүз сезгә, гомумән Татарстанда бит инде әдәби бәйгеләр бар. Алар юк түгел, алар бик аз кызганыч, ләкин нәкъ менә шушы бәйгенең башкалардан нәрсәсе белән аерылып тора һәм аның уникальлеге нәрсәдә? Сіз дұрыс айтып уздыгыз, менә бу юнәлештәге бәйгеләр турында. Чыннан да андый бәйгеләр безнең олай шактый күп дип әйтә алмыйбыз. Алар төрле дәрәҗәдә, катнашучылар саны буенча да төрле дәрәҗәдәгеләр бәйгеләр бар. Монда инде мин Мәгариф министрлыгының вәкиле буларак Мәгариф министрлыгының карамагында булган бәйге турында әйтеп үтәсе килә. Ул да булса безнең Татарстан Республикасының дәүләт телләрен саклау һәм башка телләрнең саклау дәүләт программасында булган Илһам бәйгесе турында әйтеп узасы килә. Әлеге Илһам бәйгесе безнең шулай ук менә нәкъ Глаголица сыман үзенең бай тарихы белән инде билгеле. Шулай ук 10 елга якын тарих һәм инде шу номинацияларга килгәндә, яшь категорияларына килгәндә, шулай да ул әле бик аз минемчә. Чөнки без әгәр дә телебезне популярлаштыру мәсьәләсенә игътибар итәбез икән, бу юнәлештә ниндидер нәтиҗәләргә ирешергә телибез икән, менә шундый бәйгеләрнең беренчедән күп булуы һәм икенчедән аның сыйфат ягыннан бик югары булуын таләп итәргә тиешбез. Бәйгеләрне аның район күләмендә дә эшләргә була, республика күләмендә дә, Россия күләмендә дә, әмма аның сыйфаты булмаса, балаларыбызның кызыксынуы булмаса, ул бәйге шулай торып кала инде. Ул тарихка да кирип өлгермәскә мөмкин. Менә без беләбез, Глаголица халыкара бәйгесе, аның хәзер статусы да бар, хәзер тарихы да бар. Менә бу очракта ул безнең үрнәк бәйге буларак карала дип уйлыйм инде. Шуңа күрә монда әлеге проектны алга сөрүчеләргә бар тик рәхмәт сүз әйтәсе килә, уңышлар теләсе килә. Чөнки тарих ул бер, әмма ул бәйгенең хәзер үзенең йөзләре дә бар, һәм инде алар сез күрәсез, бүген пресс-конференциядә катнашалар. Ул Галимҗан абый, ул Рифат, ул һәрбер бәйгенең минемчә үзенең менә шундый йөзе, үзенең шәхесләре булырга тиеш, әйдәп баручы шәхесләр. Шуңа күрә бу очракта әлбәттә без Мәгариф һәм фән министрлыгы ягыннан һәм гомумән мәгариф оешмалары, үзебезнең балаларыбыз, иҗат белән кызыксынган балаларыбызга бу бәйге турында мәгълүматны мөмкин кадәр җиткерергә тырышабыз. Һәм инде менә шуның күптән түгелге берничә адымында әйтеп китәсе килә. Менә без әлеге бәйгенең актив әгъзалары белән бергә очрашып, менә бу юнәлештә нинди эшләр эшли алабыз дигәндә, без практик шундый гамәли эшкә керештек. Сез беләсез, безнең Мәгариф министрлыгы тарафыннан җәйге аланнар уздырыла. Аның инде менә соңгы сменасы хәзер Нурлы алан дип аталган Мамадыш районында башланып китте. Моңа чаклы Арчада булды, безнең Яшел Үзән муниципаль районында булды. Менә шундагы безнең сәләтле балалар белән очрашуларда катнашты. Әлеге безнең авторларыбыз, проектның җитәкчеләре һәм әлеге мәгълүматны җиткерделәр. Чыннан да күп кенә балалар белми икән. Бу бәйге турында бигрәк тә әйтәсе килә, безнең бит ул җәйге аланнарда Россия Федерация төбәкләреннән килгән милләттәшләребез балалар да бар. Шуңа күрә аларга да бу мәгълүматны җиткерергә кирәк. Аннары сез беләсез, безнең кичә генә мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе булып узды, пленар өлеше, аңа чаклы безнең традицион секция утырышлары булды. Менә милли мәгариф секциясының күргәзмәсендә Глаголица шулай ук күрсәтелде. Аны безнең министрыбыз Илсур Галич Хәдиуллин да күрде, алар үзләренең җыентыгында тапшырдылар. Димәк, менә бу юнәлештә без эшне ныклап башлап җибәрдек дип әйтәсе килә. Рәхмәт сезгә.
Гульшат ханым, вот такой вопрос. Конкурс проводится уже 10-й год, то есть это юбилейный конкурс. Как так получилось, что не какие-то государственные органы власти или вот министерства, ведомства, как это принято, проводят этот конкурс, а именно благотворительный фонд? Мне кажется, это очень уникальный случай, когда обычно благотворительные фонды, наоборот, так скажем, сами что-то просят. А тут вы являетесь организатором такого уникального конкурса. Вот зачем? С какой целью? Микрофон включите, пожалуйста. Я хотела бы начать с того, что основателем этого проекта является Хуснудинова Ирина Витальевна. Она мама 4 детей и неравнодушный человек, который хочет, чтобы она является патриотом, можно сказать, своей республики, как и мы, все, весь оргкомитет. И мы хотим, чтобы в республике развивался, сохранялся и создавался кадровый резерв ребят, которые пишут, думают, участвуют в конкурсах и будут в дальнейшем работать на телевидении, на радио, будут писать замечательные книги, которыми мы будем восхищаться и которым будем говорить кому, что мы им дали зеленый свет. Вот, поэтому, конечно, я хочу выразить большую благодарность Ильгизу Ильдаровичу, что он поддержал нашу инициативу. Большое спасибо нашим членам жюри, которые с таким вот энтузиазмом принимают участие в премии «Глаголица». Скажите, пожалуйста, за 10 лет сколько участников вот, уже прошли через этот конкурс? Более 8,5 участников, 8,5 тысяч участников у нас уже приняли участие. Хочу сказать, что этот конкурс у нас из регионального перерос в международный, и сейчас в нем принимают почти все регионы России и около 30 стран мира. В прошлом году 2200. Это было в прошлом году. Да, скажите, пожалуйста, еще такой вопрос. Естественно, нас интересует призовой фонд и где будут награждаться победители. Да, призовой фонд – это у нас для короткого списка. Это приезд в город Казань на литературную смену, где они, участники, финалисты, знакомятся. Самое главное, мы их знакомим с культурой, с традициями. Татарстан у нас начинается именно с этого. Потом они участвуют в мастер-классах с членами жюри. И только после этого определяются победители. Победители награждаются на торжественной церемонии. В этом году мы планируем, что это будет проходить в большом концертном зале до последней минуты. Дети не знают, и члены жюри открывают конверты, и это происходит как маленький литературный Оскар. И ребята награждаются планшетами, малой библиотекой. И по решению членов жюри особым ребятам, которые проявили наиболее литературный талант свой проявили, вручается гран-при «Хрустальная сова». И еще один вопрос. Возрастной порог, так скажем, участников и номинаций. Ребята у нас принимают участие от 10 до 17 лет, две категории 10, 13, 14, 17. Принимаются работы на 2 языках, на русском языке и на татарском языке. Это проза и поэзия. Есть у нас номинация эссеистика, художественные переводы с английского языка на русский язык. Введена номинация «Неформат». Это то, что не входит в традиционные понимания поэзии, прозы. Это могут быть графические романы, фанфики, пьесы. И новая номинация у нас «Мультилингвы». Это ребята, которые желают изучать русский язык, проживающие за рубежом, но не имеющие русских корней. Мультилингвов много среди участников? Да, достаточно. В этом году у нас даже пришла работа из Африки, а в том году у нас принимала участие, прям приехала на очный этап девочка из Монголии, родитель которой не владеет русским языком, но она хочет изучать русский язык.
Спасибо вам большое. Галимжан абый, сүз сезгә. Сез бит инде күп еллар дәвамында әлеге премияның жюри әгъзасы буларак, гадәттә жюри әгъзаларының аерым бер критерийлары бар. Менә шул критерийлар буенча сез эшләрне гадәттә лаеклымы, юкмы икәнлеген билгелисез. Менә шушы критерийлар хакында сөйләп узсагыз иде. Критериялар, Глаголица премиясының критериялары, ул аның үзенчәлегеннән килеп чыга. Үзенчәлеге дигәндә монда әлбәттә без иң зур игътибарны бирәбез әдәби процесста ничек үзен күрсәтә конкурсант. Чөнки берничә җибәргән шигыре, конкурска җибәргән шигыре, әле ул бернинди дә бәяләмәләргә лаек булмый. Менә 100 кешене сөйләп алабыз икән, ул әйбәтрәк, игътибарга лаеклы әсәрләр буенча сөйләп алына. Ә инде чын-чынлап бәя бирү процессы башлана менә шушы әдәби лагерда. Чөнки әдәби бер атналык әдәби укулар, әдәби практикумнар, әдәби мастер-класслар үтә торган лагерь, шундай ук инде экскурсияларда, барсы очрашулар да үтә. Менә шушы процесс вакытында бер атна эчендә без шушы әсәрләрне яздырып карап, алар өстендә эшләргә өйрәтеп, эшкәртергә өйрәтеп, алар турында үзләренең фикерләрен әйтергә өйрәтеп, һәм иң мөһиме, шушы әдәбияттың нигезе булган, җаны булган образлылыкка якынрак килергә ничектер тырыштырып без бәялибез. Чын югары әдәби критерийлар нигезендә менә шушы аларның эшләрен бәялибез. Ягъни эш процессы, иҗади эш процессы шушы критерий булып тора. Шушы эш процессында ничек күрсәтә. Бик йомшак кына шигырьләр белән килгән балалар да кочагында шул кадәр матур, шул кадәр игътибарга лаек шундый югары әхлакый һәм шундый эстетик мәгънәгә ия шигырьләр язып куялар һәм хикәяләр язып куялар. Без инде шаккатабыз. Менә шушылар җиңәдә инде. Шуңа күрә төп критерий әлбәттә безнең күз алдында бара. Бу инде безнең конкурсның, премияның төп үзенчәлеге дә. Шуңа бераз гына куркыта да ул укучыларны. Шул вакытта ул бик нык мавыктыра да. Алар үзләре шулай диләр. Менә мин файдаланып әйтмәкче булам, куркырга ярамый. Бигрәк тә менә Казан мәктәпләре буенча. Казан мәктәпләрендә соңгы вакытта мәктәпләренә бик аз киләләр. Шул ук Адымнар мәктәбе, шул ук татар гимназиялары бар. Берәм-серәм генә килә. Кайсы елларын бөтенләй дә булмый. Анда бит инде иҗади процесс, анда укыту процессы бөтенләй башкача корылган дип уйлыйм мин. Һәм менә шул укытучыларның игътибарын, әдәбият укытучыларының игътибарын, анда әдәби түгәрәкләр дә бардыр инде, иҗади түгәрәкләр. Менә шушы безнең критерийларга якынрак китереп әзерләргә тырышсыннар иде. Ягъни нәкъ менә шигырь языпны кую гына түгел, аңа ярдәм итеп кенә яздырып кую түгел, шушы шигырьнең бөтен нигезен, асылын, аның кануннарын, образлылыгын ничектер шәрехләп, аңлатып, безгә шулай җибәрсеннәр укучыларына. Рәхмәт сезгә, Галимҗан абый. Рифат, сүз сиңа, синде бит инде әлеге конкурста белүемчә инде 9 ел, менә быел 10-нчы ел жюри әгъзасы буларак, гомумән синең фикереңчә, мәсәлән, конкурска старт бирелгәндә, аның башында язу осталыгы һәм бар бит инде шундый катнашучылар, алар мәсәлән бер генә ел түгел, 2-3 ел катнашырга мөмкин. Менә якынча әдәби процесс кайсы якка таба бара? Хәерле көннәр барыгызга да. Чынлап та әлеге конкурста инде башыннан бирле беренче сезонны кунакка чакырганнар иде. Мин дә нигездә татар шигърияте юк дигәч, икенче елны үземне шунда жюри итеп куйдылар. Шуннан соң мин бер фикер, ул вакытта әлбәттә беренче башлаган вакытта сыйфат ягы, ничек дип әйтим, түбәнрәк иде. Әле белеп тә бетермиләр иде күп кеше. Хәзер дә белеп бетермиләр югыйсә. Ләкин еллар үткән саен инде сыйфат ягы арта башлады. Конкурска эш җибәрүчеләр күбәйде һәм сайлап алырга да мөмкинлек зур була башлады. Әлбәттә, минем дә мәктәп укучысы булгач, ул барыбер башлангыч чоры гына иҗатның, мәсәлән, мин үземнең мәктәп чорында язган шигырьләрем белән гомумән монда катнаша алмаган булыр идем, унлыкка кера алмаган булыр идем дип уйлыйм. Чынлап та бик талантлы, бик яхшы язучы егетләр, кызлар бар. Ләкин әлбәттә алар шушы бер яктан яхшы язган булсалар да, икенче яктан безгә аны исбатларга тиешләр. Икенче турда біз аларны карап, үзләренә иҗат иттереп, чынлап та шушы әсәрләр лаеклы микән, аларның иҗади куәтләре бар микән һәм әлбәттә үзләре язган микәнен дә тикшереп торабыз инде.
Менә Галимҗан абый үзенең теләкләрен әйтте катнашучыларга, син дә әйтсәң иде жюри әгъзасы буларак, менә нәрсәгә игътибар итәргә бүгенге көндә әлеге бәйгегә үз эшләрен җибәргән яшь иҗатчыларга? Беренче чиратта шигырьдә гомумән шигырь булсын. Әлбәттә кайчагында рифм ритмда килеп бетми, бигрәк тә инде ул бала чакта язганда сүз дә юк, күбесе инде җырлар җырлап үскәннәр, шул җырлар язганча, җырлар җырлаганча язалар инде алар әлбәттә такмак дип әйтик инде. Ләкин шул вакытта безгә инде иҗади куәс кирәк, дөньяны үзенчә күрә торган ничек дип әйтик, үзенчә дә түгел, бәлки гүзәллеген күрә белә торган, бер кешегә бирә белә торган һәм үзләре темаларны язсыннар. Ниндидер, мәсәлән, үзләре белмәгән әйбер турында язмасыннар, менә үзләренең нәрсәләрендә. Бәлки күңелләрендә инде монда бит инде зуррак кызлар егетләрдә күңелләрдә мәхәббәт хисе йөридер, аның турында язсыннар. Табигатьне ничек күрәләр, алар белән нинди уникаль хәлләр булган, менә шулар турында язсалар, әлбәттә без аларга игътибар итәчәкбез. Иң мөһиме безнең өчен иҗадилык. Безнең өчен монда шаблон түгел, безгә мәсәлән, безгә иң ошамаган шигырьләр дип алдан әйтим инде, бәлки ошамаган дип әйтү дөрес түгелдер. Иң менә типовый шигырьләр дип әйтик, менә татар халкы, мин татар, мин болай түбәтәй киям, китеп барайын шулай. Яки анда мин Татарстан безнең бик матур, мин аны яратам. Менә шундый текстлар кирәк гадәттә. Менә ләкин болай да язарга була, ләкин аның үзенчәлеген әйтегез. Ни өчен яратасың Татарстанны? Ни өчен син татар булуың белән горурланасың? Менә бер ягын күтәреп, шуны ачып бирсеннәр иде. Бөтенесен дә сөйләп чыган, аны мин дә сөйләп чыгам, аны Галимҗан абый да, аны менә Илгиз Илдарович та сөйләп чыгалар. Бөтенебез дә сөйләп чыга. Шуңа күрә нәкъ менә иҗадилык, нәкъ менә безгә шул урысча әйткәндә креативность кирәк инде. Баналь әйбер кирәкми димәк. Баналь әйбер кирәкми. Рәхмәт. Хәдичә әлеге бәйгедә 12 яшьтән башлап катнаша икән, бүгенге көндә 15 яшь, һәм ул 4 ел дәвамында менә шушы бәйгегә килә. Хәдичә, миңа калса 4 ел дәвамында ошамаган, я булмаса күңелгә хуш килмәгән урынга йөреп булмыйдыр ул. Синең күңелеңә менә әлеге глаголица бәйгесе нәрсәсе белән бигрәк тә ятты, һәм бәлки ел саен аралаша торган хәзер дусларың бардыр аннан. Я булмаса жюри әгъзалары белән элемтәләр бардыр. Алар сиңа ярдәм итәләрдер. Хәерле көн. Мин 3нче ел рәттән Рәсәй күләмендә үткәрелә торган глаголица исемендәге конкурста катнашам. Миңа бу конкурс бик ошый. Монда мин үземнең актив дусларымны таптым. Мин монда һәр ел рәттән киләм. Бу елны да мин бу конкурска килергә ниятләнәм. Мин инде үземнең әсәремне җибәрдем. Бу елны ул медальле кыз дип атала. Монда төрле илләрдән минем дусларым килә. Без барыбыз да төрле, ләкин без һәрберебез иҗат белән шөгыльләнәбез. Бу безне бик берләштерә һәм без үзебезнең республикабызның асыл якларынан күрсәтәбез һәм без бергә булабыз, бердәмләшәбез. Республикабызда экскурсияларда катнашабыз, мастер-классларда, жюри әгъзалары белән бергә анализ итәбез үзебезнең хикәяләребезне һәм биремнәр үтибез, туган телебездә чыгышлар ясыйбыз. Былтыр 2022 елда Мәскәүдән бер кыз килде. Ул рус телендә генә сөйләшә һәм лагерьда 5нче көнендә ул әйтте: "Мин татар телен яратам, мин татар телен өйрәнәм." Бу минем йөрәгемә май кебек ятты һәм миңа моннан соң тагын күбрәк тә катнашырга теләгем артты. Ул кыз быел килергә планлаштырамы? Аның инде безнең глаголица сайтында аның инде шигыре бар. Ул кызның исеме кем? Александра. Ул кызны барып, чыннан да коллегалар миңа калса күрергә кирәк, чөнки Мәскәүдән. Ул кыз тәрҗемә буенча килгән иде. Ул тәрҗемә буенча килеп, ни буенча, словарь буенча гына, төрле словарьлар буенча рус текстын татарчадан русчага әйләндергән, шунда өйрәнгән татарча, үзе белгәнчә, бер татар белән очрашмыйча. Менә шундый балалар бар. Монда килгән чулап, әлбәттә туры килмәде. Мин анда былтыр тәрҗемәләр буенча да жюри булдым инде. Менә шунда без аның белән бик күп әңгәмәләр үткәрдек. Ул кыз чынлап та минди тәрҗемәче булачакмын һәм менә татар теленнән рус теленә. Шундый кешеләр килеп чыга. Ул уникаль бер кыз. Аның белән элемтәләр бар. Менә ачышлар бар әлбәттә. Минем менә Хәдичәгә бер соравым бар иде. Үзем жюри әгъзасы булсам да сорыйм әле. Менә бу практик күнекмә дәресләре, алар бит инде куркыныч түгелдер. Менә аны күп укучылар кызыксына, куркалар, менә куркабыз анда шундый сынаулары бар икән дип.
Инде менә ничек уйлыйсың? Куркынычмы түгелме? Юк, бу бер дә куркыныч түгел. Без жюри әгъзалары белән бер-беребез үзебезне аңлап сөйләшәбез, аралашабыз һәм безне бу бик бәйли. Без иҗат белән шөгыльләнгәнгә безгә биремнәр бирәләр, ләкин бу биремнәр бик тә бер дә авыр түгел. Аны үтәрлек. Без менә һәр елны хикәя язабыз, анализлыйбыз һәм глаголицада булганда, синең араңда шундый иҗатлы кешеләр булганда, анда илһам үзе килә, үзе кул яза башлый, башыгызга вакыйгалар үзләре керә башлый. Бу бик илһамландыра. Мондый урыннарда булганда илһам үзе туа башлый. Һәм Хәдичә тагын бер сорау гадәттә бит инде яза торган кеше ул китап чыгару турында хыяллана синең бүгенге көндә әсәрләрең кайда, бәлки инде булса мас күләм мәгълүмат чараларында, журналларда, газетларда бастырылып чыктымы? Әйе, минем әсәрләрем, мәкаләләрем Көмеш кыңгырау газетасында чыкты, Салават күпере журналында чыкты. Әйе, мин аларны җибәрәм һәм әлбәттә альманахларда, менә минем 3 альманахым бар хәзер. 3 альманахта да алар чыгарылдылар. Рәхмәт. Искәртеп тагы бер кат узам, альманах ел сайын бәйгенең дөресрәге премияның нәтиҗәсе буларак барлык конкурсантларның әсәрләрен туплап чыгаралар, шулай бит, ике телдә. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рәфидә Галимҗанова үзе әлеге конкурста җиңү яулаган кеше буларак. Шуны әйтәсем килгән иде. 2016 елда әлеге конкурста катнаштым һәм бик яхшы хәтерлим. Рифат абыйның киңәшләрендә бик яхшы хәтерлим һәм минем шуннан чыгып сорыйсын бәлки тәкъдим итәсем килгән иде. Менә Глаголицада катнашып, җиңү яулаган яшьләрнең иҗатын яктыртып бару өчен бәлки Идел журналы белән яки Ялкын журналы белән хезмәттәшлек итеп булмыймы? Берничек шул күпер булдырып булмасмы икән? Алга таба без дә аларның иҗатларын күреп барсак иде. Рәфидә, беренчедән рәхмәт килгәнең өчен. Без сине сагынып көттек. Чынлыкта безнең Гран-при иясе дип әйтегәндә Рәфидә Галимҗанова һәм без ул вакытта Гран-при бирүебезгә бик сөенәбез. Дөрес эшләгәнбез икән. Менә хәзер менә дигән итеп иҗат итә. Аллаһка шөкер, Идел журналы. Әйе, Аллаһка шөкер. Һәм Идел журналы дигән чынлыкта Казанлылар Идел журналларына ел сайын диярлек әзерләп бирәбез материалларны. Мәсәлән, шул Казанлыларында кайчаганда редакторлар усалрак булып чыга. Бөтенесен дә кертмиләр. Менә былтыр Фәнил белән эшләгән идек. Юк дип, миңа ди камилрәк кемитем син бит инде балалардан нәрсә көтәсең инде дип әйтеп карадым. Безнең анда Булат бар бит, Булат бар. Аның редакторы, баш мөхәррире, Рифат Галиевич, жюри әгъзасы. Biz maksimal təqdim etəmiz менә кайларга нәрсә мөмкин, бөтенесен әзерлибез, бирәбез. Аллаһка шөкер. Идел журналында былтыр ялгышмасам чыкты да дип беләм яны. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, менә быел инде Рәфидә бу эшне контрольдә тотар дип өметләнәбез. Үзе дә чемпион буларак. Шуңа күрә Рәфидә сезнең белән бергә эшләргә насыйп булсын. Алга таба бәлки әлеге журналларны чыннан да мәгълүмати партнер буларак әлеге конкурска кертеп, рәхәтләнеп яңадан җиңүчеләрнең әсәрләрен әлеге республика басмаларында бастыру мөмкинлеге дә булачак. Тагын сорауларыгыз булса рәхим итеп, Татар-информ. Исәнмесез, Рифат Каюмов, Татар-информ. Бу бит мәктәп балаларына юнәлтелгән бәйге. Шул август киңәшмәсендә татар секциясендә булдым, милли секциядә. Һәм мин нык аптырадым, татар теле укытучылары, әдәбият укытучылары бу конкурста татар әдәбияты юнәлеше бар икән, белмиләр икән. Мин турында яздым да инде. Мине шаккаттырды. Монда бәлки укытучылар белән ныграк эшләргәдер. Алар ни өчен ул ел сайын кимеп бара татар юнәлеше? Бу бит инде йөрәкләрне дә ул артырга тиеш инде хәзер. Егетләр сездә килгәч министрлыкка. Әйе, менә Рифат шуның өчен мин шунда утырам да инде. Әйе, махсус шушы эшне яңа дәрәҗәгә күтәрер өчен. Шуннан да менә мин килешәм, әлеге сорау бирүче безнең Гран-при иясе белән дә. Монда масса мәгълүмат чараларында мөмкин кадәр күбрәк әлеге премия турында сөйләргә кирәк. Үз Казанында гына кайнау дөрес түгел ул. Ел сайын дидер үсеш булырга тиеш. Теге бер планкага җитү белән тагын үзеңә яңа максатлар куеп, яңа үрләргә менә кирәк. Әйтик, шул ук булсын, мәсәлән, телевидение таяну нуктасында ни өчен бер тапшыру менә шуңа багышламаска. Үзебезнең жюри әгъзаларын чакырырга, гран-при ияләрен чакырырга кирәк. Менә шундый юнәлештә эшләп барырга кирәк. Һәм инде менә сез дөрес әйтәсез, Милли мәгариф секциясендә күргәзмәдә аерым премия, әлеге премиягә игътибар бирелде. Безнең министр Сергей Гәрәевич махсус
сонда туктап, альманахны үзе белән алып китте. Ул укырга ярата. Мин сезгә чын әйтәм, ул кайсы китап кибетендә булса, ул тиз генә чыкмый аннан. Үзенә ошаган китапларны җыеп, шуңа күрә менә министрыбызга да җиткердек. Хәзер инде гомумән мәгариф системасы аркылы мәктәпләргә дә моны мөмкин кадәр күбрәк җиткерергә тырышабыз. Әлбәттә, безнең үзебезнең 10 ел дәвамында барган Илһам бәйгесе дә бар. Менә монда бәлки көчләрне берләштерү турында да сөйләргә кирәктер. Монда аерым ул булмый, зыян юк. Алар бер-берсен тулыландырырга мөмкин. Икесе дә алар бренд, дөрес бит? Бренд. Шуңа күрә менә мондадан дидер мин чиновник күзлектән дә бәлки карыймдыр. Менә минем алда экранда тора рус әдәбиятының кояшы, татар әдәбиятының кояшын шулай күрәсе килә минем менә монда Габдулла Тукайның да йөзен күрәсе килә. Шуңа күрә бу юнәлештә безгә күбрәк киң аралашырга, киңәшләшергә кирәк. Беребез бер якка тартып, балаларны тегеннән монда тартып бирү ул дөрес түгел. Ул гомумән бер хәрәкәт барга тиеш. Хәзер икесенең дә тулы канлы хәрәкәтләре бар. 10 еллык тарихы белән. Шуңа күрә монда берләшеп, менә шу телебезне үстерү юнәлешендә бергә эшләргә кирәк. Бу бит инде икенче яктан караганда менә ике теллек мәсьәләсе. Бу дәүләт сәясәте, бу билингвизм мәсьәләсе. Билингвизм мәсьәләсенә килгәндә мин үзем шактый күп лекцияләр сезгә укырга мөмкин, чөнки үзем ике телле специалист һәм ике телдә сөйләшкән, иҗат иткән бала, аның баш миендәге нейрон элемтәләр күпкә көчлерәк. Менә ансын мин сезгә фән өлкәсендә кеше буларак та әйтә алам әле. Шуңа күрә менә бу юнәлештә әйдәгез берләштерик көчләрне. Һәм нинди тәкъдимнәр бар, менә шу тәкъдимнәрне бергә карыйк та һәм гамәлгә куйык. Менә мин шәхсән үзем шулай дип уйлыйм инде. Һәм тагын бер тәкъдим буларак, менә без пресс-конференцияга кадәр әле сөйләшеп тә утырдык. Аның исеме мөгаен татар телле яшь иҗатчыларны тартмыйдыр, чөнки ул татар телле түгел һәм күп кенә кеше глаголица бәйгесендә татар телендә язып катнашып булмый дип уйлыйдыр. Шуңа күрә вариант буларак әлеге бәйгегә глаголица һәм яңадан ниндидер татар исеме кушу алга таба. Шулай итеп, бәлки татар телендә иҗатчыларны тагын да күбрәк тартып булыр иде. Әйе, Рифат. Хәдичәгә дә сораган бар. Менә шушы финал этабы ничегрәк үтә ул? Менә шушы финал этабында лагерь форматында бит инде, ул бушлай. 9-нчы менә хотя бы шунда лагерь өчен булса да катнашып карарга кирәкме бу конкурста? Менә балаларны кызыктырырлык итеп сөйләгез финал конкурс турында. Әлбәттә катнашырга кирәк. Бу конкурс бик үзенчәлекле, монда төрле илләрдән килә балалар. Монголиядан әйттеләр, менә киләләр. Париждан да җибәрәләр үз эшләрен. Монда балалар киләләр 5 көнгә. Безнең республикабызны карыйлар. Без республикабызның йөрәгендә экскурсияларда Кыз Шәриф мәчетен, Сөембикә манарасын карап үтәбез. Төрле музейларда булабыз. Татар телендәге биюләрне, җырларны тыңлап үтәбез. Шулай ук 5 көн эчендә без бер-беребез белән танышабыз, мастер-класслар була. Һәм ул лагерь форматында үтәм, әйе. Шулай ук финалга чыкканда әкият театрында без анда җиңүчеләр барабыз, финалистлар, һәм безне анда бүләклиләр. Ул төрле бүләкләр, планшет буларак, китаплар буларак һәм гран-прига бәллүр ябалак бирәләр. Әйе, шул мин 2021 елда шул сәхнәгә чыктым. Миңа язучылар кулын бирделәр дә һәм кытладылар мине. Әйе, килергә кирәк, әлбәттә. Миңа бу конкурс бик ошый. Әйе. Рифат Салихка берим дә дашка там сорап. Менә бу мастер-классларда нәрсә өйрәтәләр? Нәрсә булды? Бу мастер-классларда без инде әлбәттә төрле иҗади яктан үсергә тырышабыз. Төрле биремнәр бирелә. Мәсәлән, анда берничә сүз кертәбез дә, шуның белән шигырь ясарга кирәк. Шул ук мәсәлән, кайчагында хәтта рифмалар бирәбез. Менә шушы рифмаларны бирәбез. Шушы рифмалар белән шигырь язарга дип тә тәкъдим иткәнбез бар. Һәр елны төрлечә инде әлбәттә. Менә шундый иҗади һәм ниндидер менә дөньяны иҗади күрә белү ягына басым ясарга тырышабыз балаларга. Һәм әлбәттә инде телебезнең кайбер үзенчәлекләрен аңлатып җибәрәбез, чөнки барыбер татар телен өйрәнсәк тә әле ул җитеп бетми. Менә шул ук Галимҗан абый Гыйльманов дип әйтгәндә телебезне баетырга, нинди сүзләр кулланып иҗат итәргә, нинди сүзләрне кулланмаска. Мәсәлән, шигырьдә кайбер сүзне кулланырга ярамый. Һәм кайбер шигырь, мәсәлән, тормыш сүзе шигырьне ул
үтірә дип әйтә алмыйм инде, ләкин бик хәят дип әйтсәң, инде бөтенләй шигъри булып китә мәсәлән. Шул тормыш белән хәят сүзе генә аерыла шигырьдә кулланыр өчен. Яки анда башка төрле нәрсәләр бар, башка төрле шундый детальләр, кичкенә, менә шуларны әзме күпме үзебез белгән кадәр балаларга да аңлатырга тырышабыз. Һәм тагын бер нәрсә бар, без бит әле монда сөйләдек тә, менә Мәскәүдән язучылар килә дип, татарлар аерым, руслар аерым дибез бер яктан, чынлап та русча язган кешеләр аерым, татарча язган кешеләр аерым, остаханәләр үтә, ләкин безнең берләштерелгән остаханәләр дә бар. Анда инде шул ук русча язган балалар татарлардан да татар язучыларына нәрсәләр алып китәләр. Һәм шул вакытта татарча язган балалар русча иҗат иткән безнең бөек язучыларыбызның да фикерләрен тыңлый ала. Гомумән бик кызык аралашулар бик күп безнең анда. Шуңа күрә минемчә монда иҗади яктан гына түгел, гомумән дөньяга караш ягыннан да киңәяргә бик мөмкин. Хәтта без үзебез дә нәрсәләр алып, нәрсәләр шунда сөенеп, шатланып һәм яңа иҗат дәрте белән кайтабыз. Шул ук балалар мәсәлән иҗади бирим эшләгән чакта алар үзләре генә эшләми, мин дә алар белән бергә иҗат итәм. Һәм тикшереп карыйбыз бер-беребезгә. Менә шундый бик күңелле барабыз. Мен өстәп әйтәсем килә, монда гадиләштереп әйтте Рифат рифма ни дип. Biz бирәбез төшенчәләр, образ бирәбез күбрәк. Мәсәлән, капка. Һәр кеше шуңа үзенең хикәя парчасын язарга тиеш. Ярты бит. Да хәтта җөмлә әйтә, 20 җөмлә. Уникаль әйберләр, бик кызык күзәтүләр килеп чыга. Балалар шул кадәр кирип китәләр менә шу темага. Һәм бер-берсен каматламаска тырышалар. Үзләре, мәсәлән, шул күпер символын бирәбез. Символлар бирәбез. Ул хикәя, мин проза буенча соң вакытта эшлим. Шул кадәр иҗади обстановка килеп тә, ярты көн буе шул хыялланып бирәләр, шул образлар белән. Һәм шунда эләгеп кала инде кешенең күңеленә иҗади бер шундый бер күнекмә дип әйтик. Шул кадәр рәхәт. Аннары менә бу рус язучылары турында әйтсәк, атаклы язучылар Виктор Лунин, Сергей Махотин, кемдер бар әле безнең янда? Андрей Усачев, башкалар бар. Аларның күбесе хәтта Андерсен премияләренә ияләр. Унлап кеше килә, Ольга Варшавир. Менә булар татар балаларына шулай үзләренең бирәләр. Без бит мондарак яшибез. Безне алар булай да күп күрәләр. Алар үзләренең очрашуларында шушы иҗат буенча бик иҗат серләрен белән уртаклашалар һәм бик кыйммәтле әйберләр әйтәләр. Менә шуңа күрә без руслар белән шулай яшәбез. Шул кадәр теге җанны үтә ул. Бер гаилә кебек яши, менә 100 кеше, 120 кеше, 140 кеше була. Алар бик бер атна буе шушы бер дөньяда яшибез. Көн саен барабыз, иртән кич китәбез. Менә шул кадәр һәм шушы обстановканы алар ел буе саклыйлар күңелләрендә. Икенче елны килгәнчә шушы тоемны, шушы гадәтне алар алып киләләр. Я бы хотела еще отметить, мы получаем каждый год обратную связь от ребят. Делаем своего рода анкету, и мы получили вот в прошлом году такой запрос, что ребята, пишущие на русском языке, они просят нас, чтобы мы провели встречи с нашими членами жюри, которые проверяют работы на татарском языке. Вот это, я думаю, что такой показатель общности этого мероприятия. И хотела бы сказать, почему еще уникальность этой атмосферы. Ребята, когда приезжают, финалисты, они сразу получают вот этот альманах, в который вошли их работы. И они, присутствуя на мастер-классах, видят сразу, кто как писал. И поэтому вот этой атмосфере, так скажем, соперничества, да, или необъективности, она отсутствует. И хочу сказать, вот я сейчас держу в руках альманах «Избранное». Это сюда вошли работы ребят, которые получили гран-при. И у нас победительница гран-при Айгуль Хабибрахманова с произведением «Куңель дәфтәреннән». Ее работа переведена на турецкий язык и даже опубликована в турецком журнале «Кардаш Калямнер». То есть здесь как бы, мы можем полноценно говорить, что да, не только участники у нас со всех из 30 стран мира, но и уже татароязычные ребята, пишущие на татарском языке, опубликовываются в журналах за рубежом. Для нас это очень важно. Хәерле көн, Гүзәл Насыбуллина, Шәһри Казан газетасы. Менә Галим җанабый әйтте, менә кайчак йомшак кына әсәрләр язган,
Укучылар үзенчә әсәрләр килеп чыга дип алардан. Ә менә киресенчә шундый яхшы әсәр язып, әйтик, укытучылар кулы кергәнме анда, әти-әниләр кергәнме, андый очраклар, алар күпме? Алар андый балаларга менә ничектер теге туры юлны күрсәтеп җибәрәсез? Күп иде. Менә беренче ел элек 5-6 еллар бик күп иде, чөнки гадәттә әлберлек белән киләләр. Я укытучы, я ата-аналар төтәтеп, шундый бер шаблоннарга килеп, укучының мустакиллеге бик азрак була иде. Ләкин ул вакытта да була иде. Шундый балалар бик талантлы, күзгә күренеп тора торган. Бик соңгы елларда кимеделәр алар. Чөнки безнең берәләр төп критерийны, принципларны беләләр, һәм безнең эш тәртибен беләләр. Монда булачак практика. Шуңа күрә, шундый балалар булды менә, ничә ел элек кенә шигырь язарга бирдек, без инде беренче урын бирергә торабыз. Килгән шигырьләр буенча беренче урын алырга тиеш егетебез. 10нчы сыйныфтан килгән шигырь язарга бирдек. Кичкенә генә шигырь, кичкенә генә шундый бер парча, шигырь парча. Нигә язмыйсың мәйдан? Нинди нәрсәләр, сорауларың бармы, ничектер язмыйча утыра. Абый ди, шигырь ничек языла ул ди. Менә шундый сораулардан башланып китә качагында. Ул җегет әйтә, мин барып язачакмын дип китте. Мин барбер, аңлады инде ул үзенең ничек килгәнен, ялып та хәтта утырды. Бул ләкин әйтә, мин ди әдәбияттан аерылмыйм, хәзер мин шигырь язарга кирәген аңладым дип китте. Менә шундый җегетләр дә булалар. Шәхес булып китте, бер укучы булып, гади генә бер шундый теге, яра барып кайтыйм әле, күңеләшеп бер атна буе дип килгән җегет үзенчә менә шундый бер сабак алып кайтып китте. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, безнең әле бераз гына вакыт бар. Булмаган очракта исегезгә төшерәбез, әлеге премияның нәтиҗәләре 20 ноябрь көне чыгарылачак һәм аны бүләкләү тантанасы Сәлих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында узачак. Оештыручыларга уңышлар, жюри әгъзаларына шулай ук уңышлар һәм микрофон. 11 сентябрьгә хәтле bütün язган әсәрләрен, әкиятләрен балалардан көтәбез. Рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Пожалуйста, кондиционера. Уф, прям.